Хаумахагыз, Башкортостан Юлдаш телевидениесында юл патруле тапшыруы. Бүгінгі сығарылышта Илья Климовты вақытынан алда ирекке сығарудан баш тарттылар. Өфөлә 7 автомобиль катнашлыгында юл транспорт вакыйгасы теркәлде. Юл эшсеһен тапаткан водитель хөкем алдына баса. Ошо һәм башка язмаларды тап хәзер карагыз. 4 февральдә Стәрлетамак районында Өфө-Оренбур юлының 129 сакрымында 2 автомобиль бәрелешә. ВАЗ-2111 машинаһының рулендә Салаватта яшәгән 65 яшьлек ир, Hyundai Accent автомобиле менән Стәрлетамактан 24 яшьлек егет идара иткән була. Һөҗүмчеләр ВАЗ автомобиленең водителе вакыйга урынында ян бирә. Ә икенче водитель һәм уның 25 яшьлек пассажиры төрле тән ярәхәтләре менән дәваханага озатыла. Өфөлә фура маршрут автобусын төкетә. Был юл казаһы 10 февральдә трамвай урамында була. Якынса мәгълүматлар буенча Renault премиум йөк машинаһы менән идара иткән 50 яшьлек ир светофорда торган Mercedes Sprinterга килеп бәрелә. Салонда 53 һәм 44 яшьлек катындар утырган була. Улар имгәнә. Әле авария сәбәпләре асыклана. Дим-Затон трассаһында теркәлгән юл казаһында ла кеше зыян күрә. Мәгълүматлар буенча Toyota RAV4 рулендә утырган катын тайгак юлда идара итү мөмкинлеген югалта. Машина трассанан сыгып уса. Һөҗүмчеләр 55 яшьлек водитель катын төрле тән ярәхәтләре менән дәваханага җибәрелә. Был вакыйганы белгечләр тикшерә. 6 февральдә Степан Злобин һәм Сәгыйть Агиш урамдары киселешендә авария теркәлә. Бетон идеу корылмаһы булган КАМАЗ машинаһы каршы һыдатка сыга. Каршынан килгән 13-нче ВАЗ машинаһы йөк машинаһының бамперын эләктерә һәм тукталышта торган Renault Loganга килеп бәрелә. Һөҗүмчеләр француз машинаһы водителенең башы ярәхәтләнә. Ул дәваханага озатыла. ВАЗ водителенә лә дәваханала ятырга туры киләсәк. 7 февральдә София Перовская һәм Армавир урамдары киселешендә 7 автомобиль катнашлыгында авария теркәлде. Югары тизлектә хәрәкәт иткән Datsun Ondo Opel машинаһын эләктерә һәм Deo автомобиленә килеп бәрелә. Япониянең маркаһы каршы яктан килгән Шкоданы төкетә. Бәрелеше һөҗүмтәһендә Корея машинаһы Subaruга килеп төкелә. Юл уңгаенда Datsun'ды Volkswagen эләктерә. Был юл транспорт вакыйгаһы аркаһында Nexia һәм Datsun водительләре дәваханага озатыла. Автоинспекторлар аварияга килтергән сәбәпләрне асыклай. Водитель кеше тапата һәм вакыйга урынын калдырып китә. 6 февраль кисендә Күгәрсен районында яшәгән 42 яшьлек ир билдәһе автомобиль тәгәрмәсе астына калып ян бирә. Юл казаһы район үзәгендә, Иске Зубхангол-Морак автотрассаһының 111 сакрымында була. Водитель авария урынын ташлап каса. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы хезмәткәрләре машинаның ясыклары буенча уның маркаһын һәм төсен асыклай. Оператив эзләү саралары нәтиҗәсендә иртәнге сәгатьләрдә үк район үзәгендәге гаражларның берсендә Lada Largus автомобиле табыла. Уның юл транспорт вакыйгасында катнашуы асыклана. Якынса мәгълүматлар буенча авария вакытында машина менән районда яшәгән ирдән идара итү ихтимал. Ул 1952 елгы. Автомобиль уның атаһыныкы. Әле вакыйга сәбәпләре тикшерелә. Судьяны тапаткан Илья Климов вакытынан алда иреккә сыкмаясак. 2017 елның ноябрендә ул был туралы һорап Калинин районына мөрәҗәгать итә. Район суды вакытынан алда иреккә сыгарудан баш тартты. Хөкемгә тарттырылган ирдән әсәһе район судының карарына риза түгел. Климов һәлак булган Марина Полтавецтың кызына ярты миллиондан ашу акчаны түләмәгән. Һәлак булган Эмиль Камаловтың атаһы алдында гафу үтенмәгән. Күптән түгел үткән суд утырышында зыян күрүчеләрнең вәкиле ошо турыда белдерде. Ошога нигезләнеп апелляция инстанциясе судьяһы хөкем ителүче хак юлга басмаган дигән карарга килде. Хөкем карары буенча Климов 2019 елда иреккә сыгасак. Әмма Илья Климов ярты ел һайын иреккә сыгаруларын һорап тиешле органга мөрәҗәгать итә ала. Хәтерегезгә төшерәбез. Volkswagen Touareg автомобиле менән идара иткән Илья Климов 2013 елда Өфөнең үзәгендә каршы һыдатка сыга һәм югары тизлектә Башкортостан арбитраж суды судьяһы Марина Полтавецты бәрдерә. Судья юл аша сыгып барган була. Уңынан автомобиль Нифас пассажир автобусына килеп бәрелә. Судья катын вакыйга урынында ук ян бирә. Ситил машинаһының пассажиры Эмиль Камалов дәваханала вафат була. Ул көндө юл казаһында гаепләнүче водитель танытмаһыннан мәхрүм ителгән булуына карамастан руль артына ултыра. Ул гына ла түгел исерек була. Тәүдә Илья Климовты был җинаять өчен 4 елга төрмәгә ултырту карала. Уңгарак Башкортостан югары суды катырак яза сыгара. 2015 елда Илья Климов иреккә сыгырга тырышып карай. Хөкем язаһын холык төзәтү эшләренә алмаштыруды һорай. Әмма суд баш тарта.
10 баланың гомерен кыйган аварияга килтергән Башкортстан водителе 6 елда 9 айга төрмәгә ултырасак. Был турында Ханты-Мансы район судына һалтанып, РИА Новости агентлыгы хәбәр итә. Ханты-Мансы автономиялы округында теркәлгән юл казаһында катнашучыларның эше 2016 елда судка җибәрелә. 4 кеше гаепле дип табыла. Улар юл йөрү кагыйдәләрен бозуда һәм хаксызлык аркаһында 2 яки уннан да күбрәк кешеләрнең үлемендә гаепләнә. Хәтерегезгә төшерәбез. 2016 елның декабрендә Башкортстанда туып үскән Раил Сәетханов Volvo тигачында Ханты-Мансы Төмән юлында каршы һыдаткасыга һәм автобус менән бәрелешә. Автобуста Сибиряк спорт резервы спорт мәктәбе тәрбияләнүчеләре һәм тренерлары утырган була. Бәрелешү һөҗүмтәһендә автобус каршы һыдаткасыгы булса һәм Scania 113 тигачына килеп төкелә. Уның менән Сәетхановның кустыһы идара иткән була. Йөк машиналары прицептарда бур корылмалары ташыган. Аварияла 12 пассажирның гомере өҙөлә. Уларның 10-ы балалар. Тагыла бер аварияга хөкем язаһы. Өфөнең Калинин район суды 22 яшьлек водительгә хөкем язаһы сыгарды. Уның гаебе менән юл казаһында 2 кеше һәлак булды. Был турында республика прокуратураһы хәбәр итә. 2017 елның сентябрендә Kia Spectra водителе исерек килеш Хамар Өфө Силәбе трассаһы буйлап хәрәкәт итә. Хәмер искән водитель транспорт менән идара итә алмай, алдарак китеп барган АПРС 40 йөк машинаһына бәрелә. Фажигалә еңел автомобильдән 2 пассажиры ла һәлак була. 22 яшьлек водитель 3 ел ярым хөрмәлә ултырасак. Уга 2 ел ярым дәвамында транспорт менән идара итүгә бәйле эшмәкәрлек алып бару тыела. Өфөлә юл эшсеһен тапап үлтергән водитель язага тарттырыла. 29 яшьлек Өфө егете юл йөрү кагыйдәләрен бозуда һәм хаксызлык аркаһында кеше үлтерүдә гаепләнә. Тәфтишчеләр фаразы буенча 2017 елның декабрендә киске якта ВАЗ-21-102 автомобиленә ултырган ир Өфө Дим юлы уйлап хәрәкәт итә. Водитель юл эштәре дигән билдәне күрмәй. Һөҗүмтәлә юл картәләре куеп йөргән 59 яшьлек эшсене тапай. Зыян күрүсе тән ярәхәтләреннән вафат була. Тәүдә водитель инаять кылуын танымай, юлдагы сокор аварияга килтерде дип исбат итә. Авария мәле вакыйга шаһитларының видео теркәү корылмаһына эләгә. Водитель үз гаебен таный. Енәят эше Өфөнең Киров районы судына җибәрелгән. Илебез киңлекләрендә көн һайын автомобиль хуҗаларын алдарга тырышалар. Буның өчен мең төрле ысул уйлап табалар. Алымнарның бере штрафтар һәм уларның түләгәндә ташлама булуы хакындагы СМС хәбәрдәр. Аферистларның кармагына эләкмәү турында тап хәзер карагыз. Автоһәвәскәр төрле сервистар ярдәмендә үзенең штрафтарын тиз генә карай ала. Шулай ук түләү мөмкинлегенә дә ия. Тиз арала түләгән осракта 50% ташлама карала. Мутлашуысы адәмнәрнең исәбе ябай. Юл кагыйдәһен бозуды күрәләр, дәүләт номеры буенча машина хуҗаһын асыклайлар һәм уга СМС җибәрәләр. СМС хәбәрдә штраф күләме һәм исәп реквизиттары күрсәтелә. Күп кенә водительләр буны карап та тормай штрафты түләй ала. Сумма 1000-дән дә ашмай. Штрафты билдәһе реквизиттар буенча электрон янсык аша түләү мөмкинлеге, җавап СМС җибәрү үтенесе яки сәер һылтанма буенча үтергә дигән язма шик уятырга тиеш. Ышанып кына барган автоһәвәскәрне эләктерү өчен мутлашучыларга уның мәгълүматлары генә кирәк. Яман кешеләрнең кармагына эләккән һәм акча күсергән водительләр суд аша акчаларын кайтарырга тырыша. Әмма әлегә уңышсыз. Полиция хезмәткәрләре гариза язырга, уга СМС хәбәрнең фотоһын яки скриншотын һәм банктан карта буенча алынган белешмәне беркетергә тәкъдим итә. Был алдау ысулы Мәскәү калаһында еш осрай. Әмма безнең республикада ла автомутлашучылар йоклап ятмай. Хак булыгыз. Автомобильдің дәүләт номері юғалған екен, автомобиль хужаһына кисекмәстән полицияға мөрәҗәгать итәргә кирәк. Яман уйлы кешеләрнең был дәүләт номерын төрле максатта куллануы ихтимал. Полицияга бирелгән документтар буенча автомобиль хужаһына юғалган дәүләт номерының дупликатын алырга кирәк. Юл патруле Лукойл Урал нефтепродукт белән берлектә яңа проект тәкъдим итә. Уның барышында без Өфө дәүләт авиация техник университетының Racing Team студент командаһы белән таныштырырбыз. Командалы авиация университеты студентлары һәм педагогтары. Уларның төп максаты Формула студент халыкара проектында катнашу. Бүген без команданың дрифт дисциплинаһы буенча төбәк ярышларында катнашкан агзалары белән очрашабыз. Дрифт тайган машина менән идара итү. Ул водительдән зур осталык таләп итә. По сути своей это классический автомобиль ВАЗ-2107, но с некоторыми доработками. Тап ошонда шымарала инде Формула студент ярышының буласак пилоттары. На самих соревнованиях есть конусы в контрольной точке, так называемой. По ним ты должен проехать максимально близко. То есть, если ты их зацепил бампером, не сильно, так чтобы они упали, но не отлетели. Это как бы считается максимальное мастерство. И за это начисляется максимальный балл.
Кышкы дрифт йәйгеһенән нык айырыла. Автомобиль минималь конструктив үзгәрешләр талап итә. Дуракса кәрәкмәй. Переживаешь? Трасса более сложная, чем на прошлом этапе, и поставили более высокий порог. Так что можно сказать, что да, я переживаю. Кышкы дрифтта икенче төрлене Мацури дип тә атайлар. Эшсә аттар сифатында күптән һыналган классик ВАЗ автомобильләре кулланыла. В этом году мы впервые приняли участие в подобных соревнованиях, впервые построили машину. Командага яңа спорт кадамыштары теләй. Һәм команданың Формула студент проектына әзерлек барышын яктыртуы дәвам итә. Патруль автомобиле елына 150 мең сакрымдан ашу юл үтә. Без ышаныслы машиналарда хайлайбыз. Peugeot, Citroen брендына ышаныс белдерәбез. Автомобиль Таң автокомпанияһы Башкортостандагы Peugeot һәм Citroen автомобильләренең рәсми дилеры тарафынан бирелде. Новый Peugeot 3008 – самый ожидаемый кроссовер и обладатель титула «Автомобиль года 2017». Автомобили в наличии в салоне Танавто по специальной цене. Только в Центре китайской медицины «Золотой дракон» ведут прием китайские доктора, диагностика по пульсу, точечный массаж, иглотерапия, кровопускание. Менделеева, 229, телефон для записи 286 03 03. У нас прекрасная страна. Особенно с высоты птичьего полета. Кролик Аэро. Вся Россия как на ладони. Видео язмаларыгызды бәйләнеш тәсилләрендәге безнең төркемгә яки электрон почтага patrol уралгана krolikufa.ru адресы буенча җибәрә аласыз. Юл патруле тапшыруын әзерләгән команда һезгә уңышлар теләй. Юлдарыгыз һәр вакыт асык булыр.